Biz alğa таба атлыйбыз. Бар галәм әле һаманда аклыкка тиренгән гүзәл мәлдә 80 ел элек безнең газизәниебез, яраткан әбекәебез Сулейманова Сара Ибрахимовна якты дөньяга аваз салган. Дип башлана алда укып китәчәк котлау сәламе. 1944 елның 7 февралендә Зур Ширекли авылында Газиз фәрештәбез дөньяга туа. Бала чагы аның дәһшәтле сугыштан соң бик авыр елларга туры килә. Тормышның әшесен дә, тишесен дә Газизыбызга язмыш сынавы белән күп татырга язган. Гүзәл кыз булып җитешкән әниебез, үз юлында әтиебез Фәрит Юнус улы Сулеймановны очратып, 1963 елда кияүгә чыга. Бер артлы тату гаиләдә 5 балалары дөньяга килгәнбез. Бар да әйбәт барганда, кызганычка каршы 1978 елда гаиләбез күген кара болыт каплый. Кеше баласына бары 7 яшь кенә булган чакта әткәебез мәңгелеккә китеп бара. 5 баласын кышып әнкәй тыл калды. Бары үз җилкәләренә генә төшкән авырлыкны аңа тартырга туры килгәнен ачыктан-ачык аңлап, армый-талмый ул Искра колхозында, аннары тегү фабрикасында хезмәт куя. Аның башыннан билгеле күп үтте. Бер генә дә Газизыбыз уфтанып зарланмады. Әти дә, әни дә балаларга булырга тырышып, тир түгеп, төнне көнгә ялгап эшләде ул. Вакыт узды, авырлыклар да артта калды. Бер яда үскән балалар да таралышып читкә киттеләр. Әнкәебез матур картлыгын төпчек улының зур гаиләсе белән туган авылында каршылый. Янәшәсендә балалары Әминә, Рауил, Равилә, Хава, Мансур, киленнәре Наилә һәм Равилә, кияүләре Хамид һәм Умәр, аның сөенечләре дә, таянычлары һәм ышанычлары да булып торалар. Үз-үзеннән кәй бик бәхетле кешеләрдән саный, иң олы байлыгы итеп 11 оныгын һәм 15 оныкчасын йөртә. Әнкәебез безнең күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен. Безне балам дип, иркәләп, сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле ягымлы әбекәй. Алар сине бик яраталар. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә, бар изгелегең өчен. Оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчең. Мәңге яшә. Безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап алып яратырга нык килә. Бәхетле бул. Саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыйдыр. Без сиңа гел кечкенә. Иң изге теләкләр белән барча балаларың, кияү киленнәрең, оныкчаларың. Хөрмәтле Сара Ибрагимовна, якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Бәйрәмегез котлы булсын. Туган көн, Яқты жылы бәйрәм бүген синең туган көн. Бары изгеләргенә яусын әйдә теләкнең. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Син тугансың шушы җиргә, кояшка юлдашы булып. Сөенечләр белән генә күңелең торсын тулып. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле.
rəxətlənib tağın kilib tarsan yaşisi bəxtlər bulsan ömürlü ömrün bəxtli Tuğan gün Quyosh kile ayılmaya sening turmush kugingda Haman şulay yaqtı yollar nasip bulsun üzüne Rəxətlənib tağın kilib tarsan yaşisi Bəxtlər bulsan ömürlü ömrün bəxtli Rəxətlənib tağın kilib tarsan yaşisi Bəxtlər bulsan ömürlü ömrün bəxtli Bəxtlər bulsan ömürlü ömrün bəxtli Tuğan günün